Быел 10-нчы республика күләм ифтарга 10 000 кешене кабул итәргә әзерләнәләр. Ул узган елдагыча Казан Экспо үзәгендә узачак. Башкала кунаклары үзәк вокзалдан электричкада килә алачаклар. Кайту юлында да шушы ук транспорт чарасы булыр дип көтелә. Ифтар уздыру өчен бүтән шартларда бар, бина сайланган, транспорт йөреше киләнгән, табын өчен азык-төлек сатып алынган. Кунакларны кичке 6-га көтәләр. Быелгы ифтар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышлана. Шушы республика үләм ифтарында мөселманнарның бердәмлеге арта. Бердәмлекнең мәгънәсен искә алалар. Таныш белешләр күрешәләр, аралашалар. Ә инде бер-берсен белмәүчеләр шушы республика күләм ифтарында очрашып танышалар. Иктисади санкциялар республика ифтарының чыгымнарын арттырган. Азык-төлек алу өчен акчаны алдан исәпләгәннән 20%-ка күбрәк тотарга туры килә. Иң зур ифтар өчен 2 тонна сыер ите, 1 тонна дөге, яшелчә, җиләк-җимеш һәм башка азык-төлек алганнар. Все процессы проходят очень хорошо. Илдәге вазгыятькә карамастан әзерлек югары дәрәҗәдә оештырылды. Табыннар мул булачак, гадәттәгечә төп сый, пылау. Уверяю вас, что в этом году наш республиканский ифтар пройдет тоже вкусно, масштабно. Быел ифтарга чакыру билетлары электрон булачак. Аларны мөхтәсибәтләрдән, Казан мәчетләреннән һәм Татарстан мөфтиятеннән алырга була. Мохтаҗлармы, аз кремлеләрме яисә җитәкче һәм рәсми затлармы беркемгә дә аерым өстенлек бирелми. Ифтарга барысы да килә ала. Чит ил кунаклары да чакырыла. Чит ил кунаклары буенча бераз гына чикләнүләр бар. Аермалы башка еллардан шуңа күрә, ләкин безнең якын тирәдәге консулларыбыз Казандагы безнең бөтенесен барсада да 5 дәүләт иленнән барсада чакырыла. Мәскәүдәге булган посолларга шулай ук чакырулар җибәрелде. Кунакларны каршы алу, табын әзерләшү өчен 16 яше тулган 500 волонтер җәлеп итәргә планлаштыралар. Барлык санитар нормаларда үтәләчәк. Будут предоставлены возможности всем гостям. Кунакларга битлекләр таратыла, шулай ук бүлмәләрдә санитайзерлар һәм башка саклык чаралары да булачак. Имеется достаточное количество санитайзеры с вирусидной жидкостью. Быел ифтарда хатын-кызлар өчен мөселман киемнәре модасы күрсәтеләчәк. Шулай ук яулыклар, ураза бәйрәменә үзенчәлекле бүләкләр алып була торган хәләл маркетта эшләячәк. Индира Хөсәйнова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.